производим продукцию в 3 направлениях. Parfüm konkursu için химия һәм антисептика җитештерүче фабрика бу җитәкчелек Рөстәм Миннехановка халык иң еш сатып ала торган товарны күрсәтә. Гадәттә антисептиклар 100 граммлы савытларда чыгарыла, аны да даруханәләрдән күз ачып йомганча алып бетерәләр. Еш кулланганлыктан тиз бетә, әлеге ешмада аны зуррак савытка да тутыра алалар. Әмма моның өчен махсус акциз кирәк диләр президентка. Акциз сколько на... Вот на 0,5 получается 217 рублей. У нас в бутылке водки, по-моему, 100 рублей акциз. А здесь в 2 раза больше, что ли? Рөстәм Миннеханов әлеге мәсьәләне үз контроленә алды. Антисептиклар һәр кешегә җитәргә һәм бәясе артмаска тиеш, чөнки алар үзебездә җитештерелә. Конвейер линиясында оператор булып эшләүче Ләйлә Әхмәтҗанованың бер буш минуты да юк. Президент килеп күрүгә карамастан эштән туктап тормыйлар. Соңгы вакытта эшләрбез бик артты күләме. Бик сизәбез. Шушы араларда 1-2 атна эчендә эш вакыты артмады, 12 сәгать эшлибез. Антисептикның составында гади катнашмалар, спирт, су, куерткыч һәм ислемай. Гади булса да җитештереп өлгерә алмыйлар. Соңгы атнада заказлар бик нык артты. Россиянең төрле төбәкләреннән шалтыраталар. На сегодняшний день объем составляет 600. Җитештерү күләме аена 600 мең дәнә тәшкил итсә, хәзер килеп туган вазгыять нәтиҗәсендә аны 10 тапкырга арттырдык. Ягъни аена бу 6 миллион дигән сүз. Киләчәктә бу саннарны 15 миллионга кадәр җиткерә алабыз. Җитештерүчеләрнең бу заказны үтәү өчен хезмәткәрләре дә җитә, тәҗрибәсе дә зур. Димәк, антисептиклар дарухана һәм кибет киштәләреннән өзелмәс. Руслан Хусайнов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Яз яхшы хәбәрләр алып килә. Яңа Гасыр каналында дөнья күргән Җылы эзле фильмын кабат карарга телисезме? Күп санлы тамашачылар соравы буенча фильмның барлык серияләрен хәзер tnv.ru сайтында карарга була. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта TNV YouTube каналында карагыз.